Бүгін республика тарафынан махсус хәрби операцияда катнашучыларның гаиләләренә дә төрле ярдәм күрсәтелә. Шул исәптән район башлыклары белән очрашып, борчыган мәсьәләләрне хәл итү. Әйтик, Актаныш районында да шундый очрашу булып узды. Онда нинди сораулар күтәрелде? Бу турыда алдагы язмада. Егетләргә психологик ярдәм күрсәтү тиешенчә оештырылмый. Таныклыклар алуда да кыенлыклар бар. Әнә шундый һәм башка күп кенә сораулар борчый бүген махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләрен. Район башлыгы белән очрашудан файдаланып, һәркем үзен борчыган сораулар белән район җитәкчелегенә мөрәҗәгать итте. Очрашу барышында яңгыраган сорауларның берничәсе район хәрби комиссариатына кагылышлы иде. Олар да тиешле җавап бирде. Олар әгәр после болезни увольняться дип кайдалар икән, и аларның какие-то выплаты эшләмәгән икән, удостоверениелар алынмаган икән, ул чагында без бөтенесен дә эшләп бетерәбез. Военкомат ул чагында без эшләйбез. Бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнашучы егетләр һәм аларның гаиләләре белән эшләү өчен районда махсус хәрби штат булдырылган. Әлеге вазифаны Ландыш Бариева башкара. Борчыган сораулар белән һәркем турыдан-туры аңа мөрәҗәгать итә ала. Мин барам, чыгам, күрәм ул кешене, аңа ярдәм кирәк, психологик ярдәм кирәкме, медицинский ярдәм кирәкме, түләү буенчамы, ветеран боевых действий буенчамы? Нинди сораулар без аны бергә эшләтәчәкбез. Чара барышында күп мәсьәләләрне шишу юлларын эзләделәр. Район башлыгы исә җитәкчеләргә һәр мөрәҗәгатьне язып алып, аларга кулдан килгәнчә ярдәм кулы сузуны оештыру бурычын йөкләде. Регина Саляхова, Ләлә Зайнуллина, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.